сейчас подайте свои аплодисменты или ваши овации. Тукай мыңнары фестивалендә катнашучылар нәкъ менә шуның кадәр иде. Конкурсантлар ВКонтакте социаль челтәрендә үз чыгышлары белән видео урнаштырдылар. Аларның чыгышларын жюри бәяләде. Яхшыларның иң яхшысы гала концертта катнашты. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары, яшьләр Габдулла Тукайның әдәби әсәрләре буенча җырлар җырладылар, шигырьләр укыдылар. Җылы өйдә утырасыз, якын мишкә, утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп, шатлык сезгә уңайсызлык тими һичтә. Я счастлива, что я смогла рассказать, я очень сильно волновалась. Бу концертта сәхнәгә Тукай әкиятләре тылсымы дигән тагын бер бәйге призерларын да чакырдылар. Алар арасында гран-при иясе 6-нчы сыйныф укучысы Вероника. Я вышивала из пряжи, читаю книжки Тукая и решила сделать панно из пряжи. Я очень рада, что я завоевала гран-при. Тукай мыңнары фестивалендә җиңүчеләрдә яшь категорияләре һәм номинацияләре буенча дипломнар белән бүләкләнде. Бөек шагыйрьнең шигырьләрен укучылар арасында гран-прига Званка авылыннан Ислам Хайдаров лаек булды. Көн авып ташлыйлар. Кояш чыкты диләр. Вокал номинациясендә гран-прины Миләүшә Рамазанова яулады. Шагыйрь шигыренә ул бишек җырын башкарды. Мен интернетта отырганда конкурс килеп чыкты да, мен әйтәм җибәреп карыйм әле. Нәрсә булса шул була дип видео, әзер видео да бар иде Тукайның җыры белән. И миңа заявка килде, что сез уздыгыз, әйдәгез килегез гала концертка дип. Мин үзем музыка җитәкчесе булып эшлим балалар бакчасында.